Юрата зашить майялым. Уга, иркам. Чаваш челги бурчухне, тенже путмейн. Кодам умелись, истяну И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле. Исәнмесез. Сез Татарстан 24 телеканалында туган тел тапшыруын карыйсыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина. Бүгенге тапшыру татар театры тарихында тирән эз калдырган күренекле шәхесләр, театрларның туган теленә, мәдәни, милли үзаңны үстерүдәге өлеше һәм заман театрларының бүгенге көне хакында. Театр яктылыкка, нурга илтә, кире юлга җибәрми, уңга илтә. Театр хакында сүз чыкса, ирексездән Габдулла Тукайның әлеге юллары искә төшә. Чыннан да, театр сәнгате аша дөньяга караш, әхлакый принциплар, рухи байлык формалаша. Эстетик зәвык, туган телгә мәхәббәт тәрбияләнә. Театр җәмгыять һәм мәдәният үсеше белән бик тыгыз бәйләнгән. Узган гасыр башында ышанычлы, нык адымнар белән атлап киткән татар театрының нигезендә Гафур Кылахмәтов, Габдулла Тукай, Фатих Әмирхан, Галиәскәр Камал, беренче татар драма труппасы җитәкчеләре Ильяс Кудашев-Ашказарский, үзе исән вакытта ук артистлар театрның атасы дип зурлаган Габдулла Кариев, беренче татар хатын-кыз актрисасы Сәхип Җамал Гыйзатуллина Волжская, Вәлиулла Мыртазин Иманский кебек ылпат затлар татар сәнгатенең алтын баганалары тора. Әлеге шәхесләр арасыннан Габдулла Тукай исә үзе яшәгән чордагы милли театр сәнгатенә шактый йогынты ясаган, юл күрсәткән, әйдәп барган олуг әдипләребезнең берсе. Ул шигырьләрдән тыш халык иҗатын, драматургия проблемаларына, Сәйер труппасының беренче театраль куелышларына багышланган әдәби тәнкыйди мәкаләләр дә яза. Тукай беренче татар театры белгече дисәк тә ялгыш булмас. Ул театрның асылын, аның халык тормышындагы ролен тирән аңлаган. Әле профессиональ театр ачылганчы ук Тукай мәдрәсә шәкертләренең театральләшкән тамашаларында да катнашкан. Хәтта бик күп сценарийларның авторы да булган. Аның егет һәм кыз, тоз әсәрләре бер төркем шәкертләр тарафыннан уйналган. Мәдрәсәдә шулай ук пәри туе дип аталган масса күләм тамаша уйнарга яратканнар. Анда барлык шәкертләр дә катнашкан. Алар төрле хайван образларына кереп күңелле тамаша ясаганнар. Әлеге шәкертләр арасында киләчәктә театр йолдызлары булып кабынган Габдулла Кариев, Кәрим Тинчурин, Хәлил Әбҗәлилов кебек шәхесләр дә булган. 1908 елда беренче профессиональ татар труппасына күчеп йөрүче йолдыз мәгънәсен аңлаткан Сәйер дигән исемне дә Тукай биргән. Бөек шагыйребез Габдулла Тукайның хәер фатихасы белән үсеш алган татар театрының киләчәге якты һәм мавыктыргыч булып чыга. Киләсе сюжетыбызда театрларның бүгенге көненә сәяхәт кылабыз. Бөек шәхесләребез калдырган мирасын саклау, аны үстерү театрларыбызның төп максаты. Замана белән алар да бер урында тормый. Яңа пьесалар языла, премьералар куела. Сәяхәтебезне Тинчурин театрыннан башлыйк. Драматург Илгиз Зәйниев беренче мәртәбә әлеге театр сәхнәсендә туган тумача дип аталучы мелодрамасын куйды. Режиссер әйтүенчә, әлеге пьеса моннан 16 ел элек әбисе сүзләренә нигезләнеп язылган һәм биредә 1950-1970 еллардагы татар авылы кешеләренең яшәеше күрсәтелә. Ул гына да түгел, әсәрдә тол калган хатыннарның ачы язмышы ярылып ята. Хуҗалыкны саклап тотуда, балаларны кеше итеп аякка бастыруда хатын-кыз иңенә төшкән бит. Геройларның прототиплары да авыр язмышлы чын барлыктагы кешеләр. Спектакльдә театрның барлык артистлары да диярлек катнаша. Драматург буларак, нечкелекләрен белеп, һәрбер әйбернең, һәрбер тормышның вакытын белеп, чамалап, үзенең йөрәгеннән уздырып язылган әйбер. Кемнәрнеңдер хәлләре булган инде, кемнәрнеңдер туганнарында булган, кемнәрнеңдер ишеткән хәлләрне. Шуңа күрә мондый спектакльләр алар күбрәк халыкчан була, күбрәк шушы кешеләрнең күңелләренә үтеп кереп, аларны уйландыра һәм үткәннәргә карарга, борылып карарга мәҗбүр итә. Гаиләләр турында, андый спектакльләр, гаиләдә булган хәлләр турында, кайсындыр эшләргә ярый, ниндидер әйберне эшләргә ярамый икәнен белү турындагы спектакльләр. Алар гаиләләребезне ырыталар, балаларыбызга гыйбрәт булалар,
Һәм инде гаиләбездә икән, безнең илебездә. Ярай. Безнең рабочий класска күбергәче каршы булды. Үлмәдек. Күзне йомган килештә кайтып җитәрбез быелрак булса, безнең юллар билгеле. Шунысын да әйтеп үтәргә кирәк, Илгиз Зәйниев заманыбызның иң талантлы драматургларының, режиссерларының берсе. Аның әсәрләре тамашачы тарафыннан да зур теләк белән кабул ителә. Илгизне чынлап торып чират басып чакырырга кирәк. Без әйттек тә йөреп килде түгел шул. Машиналар да күпкә йөрмий. Ул ике аяк белән дә җирдә йөри. Шуңа күрә белә, хәзерге вакытларда шатларның ничегрәк икәнен. Әлләр инде гаиләләр уймый ул, зур шатлар һәм үзенең булган төпле, фикерле шатлар да фикерле, спектакльләрдә язылган әсәрләрдә. Спектакльне караган һәр кеше монда үз туганын күргәндәй булыр. Туган-тумача әсәре үз эченә барысын да сыйдырган. Матур киләчәккә өметен, мәхәббәт һәм нәфрәтен, татар милли йолаларын, моңын, туллык ачысын. Татар театры тарихында тирән из калдырган шәхесләрне барлауны дәвам итик. Татарча профессиональ театр уенының башы, артист, режиссер, тәрҗемәче Ильяс Батыргәрәй улы Кудашев Ашказарский исеме белән бәйле. Ул 1905 елның башында Оренбургта татарча спектакль уйнарга сорап губернаторга мөрәҗәгать итә. Уңай җавап булмагач, Петербургка кадәр барып рөхсәт ала һәм Оренбургка кайтып, спектакль буласын игълан итеп афишалар чыгара. Ләкин җирле кадимче муллаларның ризасызлыгын сылтау итеп губернатор уенны тыя. Шундый каршылыкларга очраса да Кудашев үз ниятеннән кайтмый һәм Оренбургта татарча беренче театр уены барбер аның җитәкчелегендә үтә. 1907 елның 3 апрелендә Мурат Сәлимов һәм Кыз сорау пьесалары уйнала. Шуннан соң Кудашев 6-7 кешелек труппа оештырып төрле шәһәрләрдә йөри, Мәкәрҗә ярминкәсенә барып чыга. 1907 елның август айында Мәкәрҗәдә «Оят» яки «Күз яше» спектаклен куя. Шул чагында ул үзенә Ашказарский дигән кушамат фамилия ала. Мәкәрҗә труппасына Габдулла Кариев, Сәхибҗамал Гыйзатуллина Волжскайлар килеп кушыла. Браздан труппаның җитәкчесе итеп Габдулла Кариев сайлана. Һәм шул рәвешле атаклы Сәйяр профессиональ труппасы мәйданга чыга. Габдулла Кариев – күрнекле артист, талантлы режиссер, сәләтле оештыручы, педагог, җәмәгать эшлеклесе. Милли театр сәнгатенең якты йылдызы. 1908-1918 елларда Сәйяр труппасының җитәкчесе була. Театр сәнгатен пропагандалауга зур өлеш кертә. Замандашлары аны татар театрының атасы дип атай. Габдулла Кариев татар мәдәнияте тарихында айрым сәхифә ачтырган беренче дәвердәге татар театрының бердән-бер юлбашчысы. Татар театрына беренче буларак форма бирү, татар типларын беренче буларак дөрес итеп иҗат итү, татар театрын халык рухына якынлаштыру, татар театрын гомумиләштерү эшләрен үтәүче шөбһәсез Габдулла Кариев дип яза аның турында Кәрим Тинчурин. Габдулла Кариев исемендәге Казан татар дәүләт яшь тамашачы театры бердә тик тормый. Ул һаман эзләнүдә, репертуар өстендә эшләүдә. Күптән түгел яңа җитәкчеле дә булып куйдылар. Коллектив бик көчле, коллектив яшь һәм шул ук вакытта коллектив өстендә бик җаваплы һәм җитди миссиялар тора. Киләчәктә һәр кешенең үзенең күзаллавы була. Һәр җитәкченең үзенең күзаллавы була. Инде безнең татар телендә, татарларда әйтә торган шундый бәлки инде ул дурфарак яңгыраса да һәр яңа себерке яңаша себерә дигән шундый бер гыйбарә бар. Әлбәттә, ниндидер бер үзгәрешләр кертәсе килә, булган уңышларга таянып. Чөнки театр чыннан да инде шушы күп еллар буе килгән, бүгенге көндә матур, лаеклы аның нәтиҗәләре бар. Һәм инде Кариев театры башка татар театрларыннан аермалы буларак, ул инде беренче чиратта яшь тамашачылар театры буларак, ул һәрвакыт ниндидер бер экспериментларга әзер театр. Ул 1000-да шулай иде, һәм инде бу эшне әлбәттә дәвам итәргә кирәк дип уйлыйм. Кариев театрының төп максаты яшьләрне, балаларны виртуаль дөньядан аерып, театр аша аларга рухи азык,
тәрбия бирү. Бүгінгі көндә театрда төрле иҗади лабораторияләр, проектлар булдырылган. Биредә үз карашы булган яшь режиссерлар да көч куя. Без инде яңа елга кадәр инде сөйләгән булганча 4 премьера үткәрергә тиешбез. Нәни тамашачыларыбызны классик әсәр белән Карыйлы патша бикәсе белән сөендерергә булдык. Бу спектаклебездә мәхәббәт һәм дуслык турында сөйлибез. Һәм дә инде ул хәзер безгә бик кирәк әйбердер. Үзебезнең якын кешеләребезне ташлап китмичә, аларга һаман да ярдәм итәргә кирәк икәнлеген аңлата. Өлкәннәр сүзе акылның үзе ди безнең халык. Абдулла Кариев театрының ак сакалы, аңа нигез салучыларының берсе. Нури Әхмәт ага Сафинның да фикерен ишетик әле. 87 елдан алып, июнь айынан башлап, без аның нигез ташын салучылар булдык инде. Шуннан китте, ул әле студия ишере. Безгә дәүләтнең ярдәме юк. Акча ничек табасы, репертуарны үзебез корасы иде. Менә шуларны җырып чыгып, кем әйтмешли, далада бер нәрсәсез менә шулай итеп театр үсә барды. Аның кай вакытта директорлар алышында барды. Режиссерлар килеп спектакльләр куя башладылар. Яңа артистлар өстәлде һәм бүгенге сөкендә 37нче сезонда безнең театр инде алтын маска дәрәҗәсе алды. Театрда эшләгән кеше бердәм булырга тиеш, көндәм булырга тиеш, тату булырга тиеш, дус булырга тиеш. Менә шушындый хезмәт сөйгән аркасында гына бердәмлектә генә менә шундый дәрәҗәләргә ирешеп була. Өметем зурдан, әле эшләргә исәбем бар. Театрга үсәргә дә үсәргә, уңышлар телим. Мин инде әлбәттә менә бу театрда гына да 7 директор алышынды. Аның дистәләгән режиссер дигән шикелле. Тегеләрендә санасаган күчмәдәге белән 10ннан артык 10 эшләп директор күргәнмен. Без дә Нури Әхмәт аганың теләкләренә кушылып, театрга яңа үрләр генә түгел, тагын да күбрәк яшь тамашачыларның мәхәббәтен яулавын телибез. Татар профессиональ театрына нигез салучыларның тагын берсе Татарстанның ат казанган артисткасы Сәхип Жамал Гыйзатуллина Волжская милләтебезнең асыл заты. Ул 1907 елда 14 яшендә Казанга Ильяс Кудашев җитәкләгән театр труппасына килә. Беренче уйнаган роле Кызганыч бала драмасында Шәфиқа образы була. Шул көннән алып Сәхип Жамал Гыйзатуллина Волжская Сәйяр труппасының төп героинесына сәхнәнең якты йылдызына үрлә. Тукай, күр, ничек иртә кояш чыкса, җиһанга нур тула. Һәр күңелләр нурланадыр, чыкса Гыйзатуллина дип аңа багышлап шигырь яза. Үз вакытында артисткага ни өчендер тапшырылмый калган бу әсәр шагыйрь вафатыннан соң аның кул язмалары арасыннан табып алына. Һәм 1929 елда гына беренче тапкыр басылып чыга. Мактау сүзләренә үтә дә саран булган Туры Тукайның Волжскаяны кояш кадәр кояшка тиңләве халык шагыйренең бу актриса иҗатын югары бәяләүе турында сөйли. Татар театрын әлбәттә Галиәскәр Камал исеменнән башка күз алдына да китереп булмый. Ул Сәйяр труппасын төзүдә катнаша. Труппага актер һәм драматург буларак ярдәм итә. Беренче татар театр труппасы үзенең эшчәнлеген 1906 елны Галиәскәр Камал пьесалары буенча куелган Гыйшык бәләсе һәм Кызганыч бала спектакльләр белән башлап җибәрә. Соңрак театр сәхнәләрендә аның Бәхетсез егет, Беренче театр, Бүләк өчен, Уйнаш, Банкрот һәм Безнең шәһәрнең серләре пьесалары күп тапкырлар куела. 1917 елдан соң Галиәскәр Камал эшче, Кызыл байрак газетлары белән хезмәттәшлек итә. Сатирик шигырьләр, памфлетлар һәм татар труппалары өчен пьесалар яза, спектакльләрдә уйный. Шул елларда ул рус язучыларының әсәрләрен татар теленә тәрҗемә итүдә башлап йөри. 1926 елда татар театрының 20 еллыгы уңайнан Галиәскәр Камал Тасырның халык драматургы исеменә лаек була. Драматургның исемен мәңгеләштерү максатыннан 1939 елда Татар Академия драма театрына Галиәскәр Камал исеме бирелә. Тиздән Олпат шәхес режиссер Марсель Сәлимҗановның тууына 90 ел була. Шул уңайдан күркәм гадәт буенча Камал театры тамашачыларга тапшырылмаган хатлар премьерасын әзерли. Аны ГИТИС тәмамлап кайткан яшь режиссер Оскар Галимов куячак. Конечно, отличаться будет от оригинала тем, что мы немножко с другой стороны будем смотреть на произведение с точки зрения Кадрии, дочери Галии.
Вот. Это будет как бы такой взгляд на опыт родителей, на который родители пережили, на их жизненный путь, и то, как мы, дети, его воспринимаем. Мында әни һәм аның кызы турында сөйләшү бара. Ну, как бы это будет размышление, но все равно про взаимоотношения родителей и детей, а это всегда актуально. Шуңа күрә это будет, мне кажется, все равно принято зрителям, несмотря на то, что это будет как бы сдвижение немножко с оригинала. Галия ролен Айгөл Шакурова башкарачак. Тапшырылмаган хатлар белән танышуым инде студент чагыма ук бәйле. Галия буласым килгәнемне хәтерлим. Ничек эшләрбез икән, нәрсә булыр икән дип уйлаган идем. Бу студент чакта әле. Безгә менә Мәскәүдән Оскар Галимов дигән режиссер килде. Һәм ул менә тапшырылмаган хатлар өстендә безнең башта кастинг кебек әйбер булды. Ул безнең белән һәрберебез белән сөйләште. Соңыннан гына инде билгеле булды минем Галия ролем башкаруны. Спектакль куйганда без башта текстны укып чыгадык, мәсәлән, монда яңа режиссер килгәч, без башкачарак башлак текст укудан түгел, әлбәттә без әсәрне үзебез режиссер белән күрешкәнчә укып чыктык. Ләкин ул бит инде үзгәртелеп язылды, үзгәртелеп язылган вариантын без әле укымыйча тордык. Башта менә әсәрдән туган хис кичерешләрдән, уйлардан чыгып без этюдлар эшләдек. Фәнис Җиһанша тапшырылмаган хатлар спектаклендә Гали Әкбәр ролен уйный. Премьерага әзерләнү барышында аның да фикере белән таныштык. Әскәрнең эш алымнары бик күпкә аерылып тора. Мәсәлән, шундыйларның берсе безнең беренче репетицияларыбызда булды. Һәрбер актерга сәхнәгә чыгып утыра урындыкка бер сүз әйтә. Мәсәлән, миңа мич диде. Һәм мич турында мин сөйли башларга тиешмен. Бер сәгать дәвамында туктамыйча. Гали Әкбәр инде ул Галияның дусты. Галияның эш серләре инде, Гали Әкбәр абыйның да эш серләре, алар инде күптәннән таныш. Ничек танышып китәләр? Укытырга йөри, раффакны бетереп килүче кыз. Мин бөтенләй Гали Әкбәр абыйым укылмаган. Бу вакыйгалар 80нче елларда бара. Шушы Гали Әкбәр абыйның тормышына карап, үз тормышын тәңгәл куюы, ул әле моңа шук язылган әсәрләрдә күренмәде. Моңашы булмады. Менә бу шундый яңа линия булып килеп керде. Монсы да тамашачыларга бик кызык булыр дип уйлыйм. Театр безнең киләчәк көннәребез өчен файдалы ва өметле бер нәрсә дип Тукай юкка әйтмәгән. Театрларыбыз алга бара, алар белән бергә татар дөньясына яшь талантлар, яңа әсәрләр туа тора. Димәк, туган телебездә яши. Театр ул халык бердәмлеген һәм милләт ныклыгын саклаучы, әйтеп бетермәслек зур кыйммәткә ия улы сәнгать төре. Дигән иде бер чыгышында Татарстан Республикасының беренче президенты Минтимер Шәрип улы Шәймиев. Чыннан да, театрның халык бердәмлеген саклауда өлеше әйтеп бетергесез зур. Әлеге сәнгать меңләгән тамашачыларны берләштерә, бер залга җыя, рухи яктан байыта. Шушының белән тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Без бүген татар театры тарихында тирән эз калдырган күренекле шәхесләр, театрларның туган теленә, мәдәни, милли үз аңны үстерүдәге өлеше һәм заман театрларының бүгенге көне хакында сөйләштек. Сез Татарстан 24 телеканалында туган тел тапшыруын карадыгыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр. Чаваш челги бурчухне, тенже петмен. Кодам умелись, истям И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле.